Ballı şekşek, tatlı şekşek, ağız itigiz şakşak. Tekirmennin unganların unuta olmazsız şulşak. Hayırlı gün muhterem konaklarımız, kadirli avuldaşlarımız. Minzele Munisipal Rayonu, Yukarı Tekirmen avulunda zor bayram. Jirligimizde kütüp alıngan ahamiyetli vakığı. Bugün biz barımızda Resey küleminde Medeni Muhit Milli Proyekti kısalarında tüzülgen, öz işine kitap fondu yoğartılgan, cihazlar bilen tululandırılgan kitaphaneni de sıyındırgan Mehabet bina Avul Medeniyat Yurtuna şu tantanasına jıyıldık. Şol oңайдан jirligimiz muhterem konaklarımızды kabul ite. Şırlar aşağı asırlarını yarıp, yangırı ele ol ki bugün de. Avul kiyi, demek avulnıqı, öz tufraklı, jirli, öz illi. Her birimiz bir tilekte bugün. Musun avul, şeşekli, güllü. Әйе, шыннан да авылыбыз күннән көн үсә, яшәрә. Şanışlı adımlar bilen kileşekке atlay. Her günümüz şatlık kıvanışlar, zor oңuşlar bilen örülüp bara. Respublikamızda gayet köp sotsial hem iktisadi işler, proyektler turmuşka aşırıla. Sonda yıllarda gına jirligimizde 40'a yakın prezident programlarının 16'sın turmuşka aşırı neticelerine barımızda şahit. Әлігі кейін құлашлы федераль, түбәк һәм жерлі программаларының ауыл жерліктерінде де оңышлы алып барылулары районыбыз хакимиятінің жидді мақсатчан іші нәтижесі. Bayramımızı aşıp jiberu için sözünü Minzele Munisipal Rayonu Başlığı Aydar Faslak oğlu Salahov'ka veremiz. Hürmetli Minzeleliler, hürmetli Tekirmen halkı, sizde de kütüp alıngan bayram deb aytamiz bugün. Boyunda bizning prezidentimiz programmasi negizinde Moskva programmasında qatıştırıp işlengen bugün klub Medeniyet yurtu ko'pdan kerak edi endi. Mening istoriyasi, tarixini endi mana bir necha so'z bilan aytib ketam. Mumkinchilik bor edi. Eski klubni da yasab remontlab qo'yarga. Endi ikinci yoqdan qaragandaning fundamenti, üstü, ostын qaradik, nelerin ko'pmi Ақша керек болғаннаған енді мына Камил Ремеш, Алия, Азат Кемеш жетекшілігінде ярдәм белән Мәскәү программасына кертеп, әле мына теге уйнап кына башланган эш иде былтыр 1 ел элек, 2 ел элек. Ну, бүтүнебез бергә, бүтүн район белән, бүтүн мына сезнең үзегезнең төзүчеләр Фәрит, значит, безнең ярдәм күпмедер районнан бергәләп шушы клубны ясап чыктык. Гомумән менә мондай программалар соңгы елларда алар инде президентның 40 программасы дип әйтәбез. Бүтән җирдә дәвам итә, бүтән районда, республикада әле яңа менә Минзәләдән Азат Кәмеш белән берлектә ачып килдек. Ремонтланган бассейнны балаларга ул 10 ел элек ясалган, аның инде коммуникациялары әзрәк ремонтларга кирәк иде, таушалган. Шуңа инде менә әле жаңагында, аннары спорт площадка, әле яңа ачтык тагын бер хоккейный площадка белән берлектә универсальный. Сыербаның күбегез менә күреп тора, бетереп киләбез эшен, приемный отделениесен эшләп бетереп киләбез. Булар барысы да безнең президентыбызның программасы негізінде эшләнә. Киләчәктә дә менә 2нче ел инде тагын башланып китте, уже переходящий объектлар инде эшли башладык. Теге берсе артыннан берсе бүген бетте дә, иртәгә көтеп ятмыйбыз. Берсе артыннан берсе төзелеп килә. Киләчәктә дә менә шундый яңа binalar, яңа йортлар, юллар салыначак. Сезнең әле Тәкермәнгә хыялланабыз, ике Тәкермән арасын ничек тә юл кертергә, Алла бирсә 2нче елга без аны программага керттек. Менә әле тагын бер сездә булыр шушындай җыелышлар. Гомумән менә шундый изге эшләр киләчәктә дә бергә дәвам итәргә сезне бәйрәм белән бүген. Айдар Фаслахович, бүләкләү өлешенә күчәбез. Район хакимияте исеменнән йөкләнгән бурычларны тәкъмин итү, югары нәтиҗәләргә ирешү өчен Югары Тәкермән авылы мәдәният йорты оештыру техникасы алу сертификаты мәдәният йорты директоры Алина Марсель кызы Якиевага тапшырыла. Алкышлар.
Минзәлә муниципаль районы башлыгының мактау кагазы белән югары Тәкермән авыл җирлегендә мәдәният һәм сәнгатьне үстерүдә керткән хезмәтләре өчен крестьян фермер хуҗалыгы җитәкчесе Нәсим Галимҗан улы Дәүләтов бүләкләнә. Минзәлә муниципаль район башлыгының рәхмәт хаты белән мәдәният өлкәсенә керткән күп еллык хезмәтләре өчен Түбән Тәкермән авыл клубы мөдире Гөлназ Габдулхак кызы Гәрәева бүләкләнә. Югары Тәкермән мәдәният йортын төзүдә сыйфатлы һәм профессиональ хезмәте өчен инсаф җаваплылыгы шикләнгән җәмгыять ташчысы Фәнис Шәйхулла улы Хәмидуллин бүләкләнә. Балта стасы һәм ташчысы Биктимиров Хамид Зәбир улы бүләкләнә. Котлау өчен сүз Татарстан Республикасы Дәүләт Советының 6-нчы чакырылыш депутаты, экология, табигатьтән файдалану, агросәнәгать һәм азык-төлек сәясәте комитеты рәисе Азат Кыямулы Хамаевка бирелә. Хөрмәтле, кадерле тәкермәнләр, инде менә айдарчылар шәйтеп китте. Менә шундый матур биналар, без инде митәләйт, менә ачып килдек бу спортивный объектлар. Безнең республика буенча күп авылларда, муниципаль центрларда ачылып килә. Инде бүгенге көндә безнең программа Россия буенча үзебезнең Татарстан буенча менә шу авыл җирлегендә яшәгән безнең кешеләргә, шәһәргә якын итеп бөтен үзебезнең условияларны булдырырга тиешбез. Шулай булгач, менә яңа программа кабул ителде Россия буенча 24 елга кадәр элек барадыр ел устойчивое развитие сельских поселений дип, хәзер комплексное развитие сельских территорий дип шундый программа кабул ителде. Ул 2020 елга анда 38 миллиард акча каралды. Шулай булгач, мен инде әйтәсем килә, менә шундый матур эшләрне без алдагы елларда күбрәк эшләргә тиешбез. Аның өчен инде кирәк документы да кирәк эшләргә. Шулай булгач, минем әйтәсем килә, менә бу эшләрне төзүчеләр белән, проектлантлар белән тизрәк эшләсәк, безнең авылларда матуррак һәм яхшырак тормыш булыр дип булсын дип әйтәсе килә. Чөнки авыл кешесенә бүген газы бар, юл кирәк, су кирәк, булай грубо әйткәндә җылы туалеты кирәк иде. Шулай булгач инде мин теләр идем сезгә барыгызга да исәнлек, саулык, матур гына менә шушы үзебезнең авыл җирлегендә хуҗалыкларда эшләп, үзебезне тукландырсак, алда көннәр матур булыр. Сезне бәйрәмнәр белән, якынлашып килүче алар белән барыгызга да исәнлек, саулык. Уңышлар үзегезгә. Рәхмәт бик зур. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе Фәрит Хайруллович Мөхәммәтшинең рәхмәт хаты белән бүләкләнәләр. Мәдәният өлкәсенә керткән күп еллык фидакар хезмәте һәм Татарстан Республика Минзәлә муниципаль районының мәдәни үсешенә, халыкның зәвыгын тәрбияләүгә керткән өлеше өчен Югары Тәкермән китапханә мөдире Әлфия Әсгать кызы Хәмәтшина бүләкләнә. Татарстан Республикасы Минзәлә муниципаль районына социаль-экономик үсешенә керткән өлеше һәм күп еллык фидакар хезмәте өчен инсаф җаваплылыгы шикләнгән җәмгыять директоры Фәрит Мирзанур улы Шәрипов бүләкләнә. Котлау өчен сүз Татарстан Республикасы Мәдәният министры урынбасары Ленар Сәйҗан улы Хакимҗановка бирелә. Хәерле көннәр, хөрмәтле Тәкермән авылы халкы. Чыннан да Россия ярдәме белән безнең республикада каралган 3 объектның, 3 клубның беренчесе бүген ишекләрен ача. Бу инде бик зур бәйрәм безнең өчен, авыл халкы өчен дә, безнең өчен дә зур бәйрәм. Бу мәдәният өлкәсендәге илкүләм проекты нигезендә салынган объект. Безнең республика Рөстәм Нургали улы Минханов президентыбыз монда зур ярдәм кертте. Яртысы диярлек шушы чыгымнардан республикадан, яртысы
Мәскәү ягыннан килә һәм инде менә район бюджетында зур өлеш кертте. Шушы объект шушында барлыкка килгән өчен Кадир Хасанов сезгә бик зур рәхмәт. Бик зур эш эшләнгән, бик зауыклы, бик югары сыйфат белән төзелгән клуб. Куанычын күрергә язсын, клуб матур итеп гөрләп эшләп торсын. Stop tağın narsa aytasi kela, hali ko'pdan tugul gina Ленар Saidjanovic bilan nida gulukda chiqqanik. Bek zo'r rahmat. Mana hali bukvalni bir oy ichida ikkinchi martaba kela zam ministr. Hali Minzalaning o'zining shahar kultura yurtini ochasimiz bor. No где-то bir оборудование bilan mana ko'rgansizlar endi bir yarti yil hozir remontda turadi. Hozir kreslolar qayta, оборудование qayta, butunlayin ishlab o'tiramiz. Alloh bersa, yangi yildan so'ng inansin sessiyaga deb kutamiz. Bek zo'r rahmat kultura ministrine, Ленар Saidjanovic sizga mana Iroq yo'ldan Qozondan уже ikkinchi martaba kelasiz. Kelajakda da motor etib birga ishlarga Iroda Hafizovna ministrga bek zo'r rahmat. Hali teatrni ko'z oldida tutamiz, tag'in kultura yurtlarini kelajakda remontlarga solarga tutamiz, birga ishlarga bek zo'r rahmat, yami? Rahmat bek zo'r. Madaniyat yurtlari, kitobxonalar g'umir-g'umirga xalqning bo'sh vaqtini matur etib o'tkazar o'rnig'ina tugil, g'asrlar bo'yina yig'ilib kelgan xazinalar, sof tug'an tilimiz, urf-odatlarimiz, yo'lalarimiz yashimunda. Shu asl javharlarni saqlasak, bizning buunlar uchungina tugil, kelajak buunlar uchunda boy, milliy meros bo'lib qolacak. Madaniyat o'shag'inda 20 ming tonnasi uchun Madaniyat ministrligidan 100 ming so'mlik sertifikat topshirila. Şoşo aydan ve Minzala rayonu şundan da medeniyet ülkesinde hem medeniyet ülkesinde turmuşqa aşkan programmalar ötəvi boyunca aldığınlarda şoşo aydan indi Minzala rayonunda şoşunday özümüzden iki Talyan garmon bu prezidentimiz Ruslan Nurgaliyevich Minixanov yordami bilan qo'ldan yasalgan mana Ayrat Harisov degan bizning ustabız Qozonda yasay qo'l bilan mana Tatar mungları gırlap tursun, oynap tursun için, bağlar eğlensin için iki şuşunday Talyan garmonunu rayona bile öteriz. Rahmat bek zo'r. Bek zo'r rahmat sizga. Ленар Saidjanovic Minzala madaniyat bo'lagi ismidan ministrga bizning qo'ynar rahmatlarimizni yetkazasiz. Endi biz albatta urf-odatlarimizni unutmasha yosh bugunga yetkazamiz deb umidlanib qolamiz. Endi hurmatli rayondoshlar, bizning bu Talyanning munglarini eshitirsiz, siz bugun rayonimizning bayonchisi boshqaruvida kutib qolamiz sahnaga. Соңгы вакытларда мәдәниятка зур игътибар булуы күңелләрне сөендерә. Без бүген барлык авыл халкы, аның яшьләре исеменнән рухи бәйрәм бүләк итүче Рәсәй, Татарстан хөкүмәтебез җитәкчеләренә, төзүчеләргә зур рәхмәтебезне җиткерү өчен сүзне җирлек башлыгы Алия Әсхәм кызы Шәриповага бирәбез. Бүген авылыбызда зур бәйрәм. Авылыбызның нәкъ үзәгендә kitapxonani da ishine sığındırgan мәхәббәт güzel bina qalqıb çıktı. Elikigi medeniyet yurtu köplerimizin balacak yaşlık xatireleri bilen unutulmaz uçraşular, qabatlanmaz şəxslərini qabul etu bilen tarixqa kirib qaldı. Lakin bizning barlıq şartlarda tudurulgan Yangaşa cihazlandırılgan medeniyet yurtu qalqıb çığı ol bizning için zor suyunish. Mine yanga medeniyet yurtubuzda da bizning şunday matur uchrashuvlarimiz gel bo'lib tursin. Xayrli saatlarda ozan aytib. Şuşu matur mizgillerimizni bulag etken için Rossiya Respublikamız yetakchiligine, Birdam Rossiya partiyasına, Tatariston Respublikasi Davlat Sovetine, Ozod Qiyomovich sizga har vaqt yardamingizni tuyib, har vaqt bizning tuyib yashaymiz, har vaqt sizning bilan oralashamiz, hem bizning burchular, shodliklar bilan birga yashaysiz. Bek zo'r rahmat sizga. Tatariston Respublikasining Madaniyat ministrine Ленар Saidjanovic sizga
Һәр даим менә кайчан гына сезнең белән аралашсак та, үзегезнең киңәшләрегез белән безгә ярдәм итеп тордыгыз. Шулай ук районыбыз җитәкчеләренә, Айдар Хаслович сезгә, Камил Ремич сезгә, үзегезнең төпле киңәшләрегез белән, ярдәмнәрегез белән безгә ярдәм итеп торганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Авылыбызның Сойрар Былбылы, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Гөлшат апа Зәйнәшева исемен бирәбез. 12 декабрь 2019 ел Татарстан Республикасы Минзәлә муниципаль районы Югары Тәкермән авыл җирлеге мәдәният йортына Гөлшат Зәйнәшева исемен бирү турында карар. Күренекле шагыйрә һәм драматург Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Гөлшат Зәйнәшеваның татар мәдәният үсешенә зур өлеш кертүен билгеләп, исемен мәңгеләштерү максатыннан Югары Тәкермән авыл җирлегенә кергән мәдәният йортына Гөлшат Зәйнәшева исемен бирергә. Алкышларыгыз! Авыл исән шакта, җырлар исән, гармоннарның әле бар моңы, шын татарча җырлап, гармон уйнап, яшә моңлы татар авылы. Тантананың дулкынландыргыч мизгелләре якынлашты. Татарстан Республикасы Дәүләт Советының 6-нчы чакырылыш депутаты, экология, табигатьтән файдалану, агросәнәгать һәм азык-төлек сәясәте комитеты рәисе Азат Кыям улы Хамаевка, Татарстан Республикасы мәдәният министры урынбасары Ленар Сәйитҗан улы Хакимҗановка, Инсаф җаваплылыгы шикләнгән җәмгыять директоры Фәрит Мирзанур улы Шәриповка бирелә. Мәдәният учагы ишекләре Яхшы, Бикмат. Әле бит мен барыгызны күрмәгән икән, бик әйбәт булган бу. Бөтен ниләр интернет эшләй, электронный китаплар, ниләр күпме булай әле булды, живой китап. Узмы? 5,000 бай, 4,000 кайтты. Күбейне әйбәт. Бик әйбәт булган бу әле бусын. Bu оборудованиелары ниләр бу хәтле дип беләм агайбыз моны. Зур бүләк. Зур бүләк. Бусы детскийме? Нәрсә бу? Bu cerebral. Шулай да. Мөмкинлекләре шикләнгән. Ул проектта шулай каралган да. Әйе. Маши булган. Бик әйбәт. Куанычлы булсын. Бик ярата зәңгәр төсне, зәңгәр песи, зәп зәңгәр. Үзе зәңгәр, зәңгәр песи тотып кайткан зәңгәр күсе. Тоткан булса песи әгәр тышкан назар, анысы да булыр иде. Зәңгәр песи, эчә зәңгәр тәлинкәдән, зәңгәр сөтне, зәңгәр төсне. Нигә диеп барды зәңгәр, сорасагыз миннән әгәр, шунда күрмәсәм, бу ял кырындашым зәңгәр. Bu көнгә кадәр безнең авыл китапханасы мәктәп бинасында урнашкан иде. Менә быел безгә мәдәният программасы буенча шушындый матур зур бина, клуб бинасы салдылар. Һәм шуның эчендә безнең китапхана урнашкан. Китапханәгә федераль бюджеттан бик күп акча бирелгән иде. 4000-гә якын фонд тулланды. Аннан ниләр? Компьютерлар кайтты. Компьютерларның берсе церебральный паралич белән авыручы балалар өчен, икенчесе ниләр мөмкинлекләре чикләнгәннәр өчен компьютерлар. Аның мышкалары
менә шушылай итеп эшләнгән. Балаларга ярак итеп һәм программаларда бик җайлы эшләнгән. Анда балалар рәсем ясый алалар. Китапхананың фонды яңартылды. 3800-дән артык китап кайтты федераль бюджеттан. Анда балалар өчен бик матур китаплар бар, энциклопедиялар, детективлар. Ал халкы, мин уйлавымча, ал халкы киләчәк, чөнки китаплар кызыклы. Менә мин китапларны тезгән арада кирип чыккан кешеләр инде кара инде матур китаплар, кара инде әйбәт китаплар кайткан икән. Әле качан йөрергә ярый, качан бирә башлыйсың әле китапларын дип менә сорадылар инде. Ишекләребез килгән кеше һәрвакыт ачык. Рәхим итегез. Хәзер инде китап уку бик модны дигән менә шундый фикер яши. Китап укырга көтеп калабыз. Ишеттегез мәле, искитмәле яңалык. Йөгереп очып килен, синсен дип халык. Нәрсә булды? Ни булды? Нишләп тыны капланды? Әле тагын берәр бая авылда кибет ачкан. Ялгышасыз уңайлыкка. Күнегеп китәбез бит. Әбиләргә кирәк инде ул кибет. Үзем әйтәм, башлатмагыз, абыйлар һәм апалар. Дуслар, бүген авылыбызда бик зур клуб ачалар. Сүнеп барган күңелләргә өмет чаткысы булып, горур басып тора бина, ишенә нурлар тулып. Һәр иртәдә янәшәдә яңгырый моңлы азан. Безнең уңышларны күреп, сөенер әле Казан. Димәк, әле авыл яшерә димәк. Районыбыз башлыгына рәхмәт әйтергә кирәк.
Оп, раз, еще раз, мы накроем здесь сейчас. Начинаем хитро, постараемся для вас. Милашки, куклы-неваляшки, яркие зубашки. Umut Zayaviy ansambli qizlarına sizning kuchli olqishlaringiz. Ömür ötedile, bir de başımine, söylerim oldu demesin. Güzeli de birge, güzeli de makbul, bir koylarına bilmesin. Güzeli de birge, güzeli de makbul, bir koylarına bilmesin. Ömür ötedilem bir de başıma, güller şişer ota yazıları. Bizim suyularda gül yanarım bir unutmayıp yaşlık yılları.